Hayırlı gün, isемісіз muhterem коллегалар. Бүгін Татар-Информ матбугат үзәгендә Тукай урамы көнен уздыруга багышланган матбугат конференциясе. Безнең кунакларыбыз Төхвәтова Гүзәл Фәрдин кызы, Габдулла Тукай әдәби музее мөдире, филология фәннәре кандидаты, Марат Закария улы Усманов, Казан шәһәре башкарма комитеты Иске шәһәр префектурасы территориясе префекты, Фәнис Рәдиф улы Җиһанша, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Татарстанның атказанган артисты. Һәм без тагын бер кунагыбызны көтәбез, ул Фирдинан Сәләхов, Татарстанның халык артисты, ул бераз гына соңга кала. Хәерле көн, исәнмесез мөхтәрәм кунаклар. Һәм инде беренче сорау Марат әфәнде сезгә булыр. Менә шушы чарага килгән кеше нәрсә дип рухланып килергә тиеш, нинди бәйрәм булачак ул, аның максатлары нинди? Рәхим итегез. Рахмат бик зур. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, дуслар. Безнең төп максат бу чараның үткәрү иң беренчедән инде игътибар бирергә безнең бик Тукайыбызга, Иске Татар бистәсенә, аның тарихын ачыкларга, чөнки мондый формалар бик популяр яшьләр арасында, аннары туристлар, кунаклар арасында, казаннар өчен дә бик кызыклы булырдыр дип уйлыйм, шуның өчен шанап калам. Моны без җыелып фикерләшеп утырган идек Гүзәл Фәрдинова белән, и моны шундый фикергә килдек инде, моны шундый бәйрәм үткәрергә. Ул нинди формада узачак, Гүзәл ханым? Бу бәйрәм нинди формада? Безнең 18 май көне бик кызыклы чаралар планлаштырылган. Әлбәттә, һәрбер чара инде Габдулла Тукай иҗатына, Иске Татар бистәсенә һәм тарихи объектларга игътибарны арттыруга багышлана. Шуның безнең чараларыбыз төп ачылышы сәгать 1дә булачак. Һәм аннан соң инде безнең мин кыскача гына программа белән таныштырып китәм сезне. Фантазия джаз оркестры чыгыш ясый. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары тарафыннан Тукай шигырьләрен уку планлаштыра. Һәм Габдулла Тукай исемендәге филармония артистлары, филармония ветераннарының Илһамият клубы башкаруында Габдулла Тукай сүзләренә һәм татар халык көйләренә язылган җырлар яңгырыячак. Безнең бу беренче площадкабыз, икенче площадкабыз Габдулла Тукай, икенче мәйданыбыз Габдулла Тукай әдәби музееның эчендә барачак. Анда инде төрле тематик экскурсиялар, квестлар, викториналар, гомумән балалар белән, экспонатлар белән таныштыруның төрле эшләре планлаштырыла. Тагын бер площадкабыз безнең булачак тарихи мәйданда, Юнысовлар мәйданында. Юнысовлар мәйданында инде Габдулла Тукай сүзләренә, Габдулла Тукай язган шигырьләрне уку, ачык микрофон, сувенирлар сату, төрле уеннар оештыру, мастер-класслар оештыру, алар барысы да Юныс мәйданында планлаштырылган. Төп чараларыбыз менә шулай 12дә 1дә башланып китсә дә, без бәйрәмне иртәдән үк кайсы бер чараларга катнашырга чакырабыз. Анда Габдулла Тукай урамының тарихын белеп булачак чаралар планлаштырыла. Велосипедлы экскурсиялар безнең сәгать 10да башланып китә, һәм шулай ук инде бу көнне җәяүле экскурсия да уздырылачак. Җәяүле экскурсияның исеме Екатеринская урамыннан Габдулла Тукай урамына кадәр дип атала. Анда Тукай урамында урнашкан тарихи объектлар белән танышу мөмкинлеге булачак. Гомумән, әлеге чаралар барысы да бик кызыклы, һәм әлеге чаралар программасын төзегәндә без инде тамашачыларның төрле яшьтәге тамашачыларга дип планлаштырдык. Анда менә Илһамият клубы олы яшьтәге тамашачыларны да үз эченә ала. Уеннар яшьләр өчен дә бар, балалар өчен дә бар, мәктәп балалары өчен дә аерым программалар планлаштырылган. Барысы да битараф калдырмас дип уйлыйбыз безгә килгән тамашачыларны, һәм алар Тукай урамы турында, Тукай иҗаты турында, тарихи объектлар турында кызыклы мәгълүматлар алып китәр дип уйлыйбыз. Мәсәлән, Тукай урамында ничә кеше яши бүгенге көндә? Ничә трак йорт бар? Һәм нинди биналар урнашкан? Аның тарихы нәрсәдә? Менә шул сорауларга безнең инде тамашачылар җаваплар табыр дип уйлыйбыз. Тагын инде әлеге чараларда
катнашып, Габдулла Тукай әдәби музееның яңа экспозициясе белән дә танышу мөмкинлеге бар. Чөнки безнең инде дәвамлы тамашачыларыбыз белсә дә, безнең яңа экспозиция белән әле танышырга өлгермәгән тамашачыларыбыз да шактый. Анда Габдулла Тукайның тормышы һәм иҗаты, шулай ук аның чырдашлары, фикердәшләре, иске татар бистәсе, гомумән Казанның тарихи биналары барысы да яңа форматта тәкъдим ителә. Ул да безгә килгән тамашачыларга бик кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Инде тагын да әйтеп китәсем килә, бездә менә вакытлы күргәзмәләр дә эшли. Шул вакытлы күргәзмәләр белән танышу да әлеге чараларда Тукай урамы көнендә башкарылыр. Мәсәлән, шундый күргәзмәләрнең берсе Ленинград рәссамы, бик авыр язмышлы рәссам Игорь Майоровның күргәзмәсе, анда Тукай портретлары наңына тора. Әлеге күргәзмә бик кызыклы, серле, аның белән дә танышырга чакырабыз. Гүзәл ханым, менә экскурсиялар турында әйттегез. Тулырак мөмкин булса сөйләгез әле. Велоэкскурсия булачак һәм җәяүле экскурсия. Велоэкскурсия 10-да башлана дидегез, җәяүле экскурсия ничәдә башлана? Җәяүле экскурсия сәгать 12-дә башлана, велоэкскурсия сәгать 10-да башлана. Менә әлеге ике чарага катнашуның аерым үзенчәлеге бар. Башкаларга килеп гомумән кушылып китәргә мөмкин булса да, бу чараларга алдан язылу таләп ителә. Чөнки биредә куркынычсызлык кагыйдәләре дә бар. Аерым мәсәлән, велосипедлы экскурсияга чыкканда кеше үзе белән нәрсәләр алырга тиеш, менә шундый мәгълүматларны да без инде алдан заявка биргән вакытта катнашырга теләгән тамашачыларга аңлатачакбыз. Заявканы ничек бирергә була? Заявкаларны телефоннар буенча бирергә була. Шулай ук Габдулла Тукай әдәби музеена шалтыратып та заявка бирергә мөмкин. Һәм аерым сотовый телефоннар да күрсәтелгән безнең программаларда. Менә шу экскурсияны уздыручы кешеләрнеке, аларга да катнашып китә алалар. Ләкин монда шуны да әйтергә кирәк, кайсы бер экскурсиялар бу читтә уза торган, безнең инде партнерлар, ярдәмчеләр уздыра торган экскурсияларның аерым бер түләве бар. Калган барлык чаралар бушка. Менә бу чараларның программасын тамашачылар хәзер кайдан таба ала? Чараларның программасын Иске Татар бистәсе префектурасының сайтыннан табырга мөмкин. Шулай ук безнең Габдулла Тукай әдәби музееның сайтыннан табырга мөмкин. Һәм әлбәттә инде социаль челтәрләрдән. Һәм шулай ук инде без менә соңгы 2 көндә бик күп шалтыратулар кабул итәбез. Анда безгә дә шалтыратып, тагын да сораулары булган кешеләр үзләренең кызыксындырган сораулар белән безгә мөрәҗәгать итәләр. Кайсы вакытта аларга уңайлы булыр, килгәндә ничә чараны бер вакытта карарга мөмкин дип тә сорыйлар бездән. Мәсәлән, гаиләләргә нинди план бәйрәмнәр бар, нинди чаралар бәйрәмнәргә, балалы гаиләләргә отышлы булыр дип. Менә шундый сораулар белән мөрәҗәгать итүче тамашачылар да күп. Шалтыратыгыз, рәхим итегез. Әйдәгез, менә бер сорауга шулай да җавап бирик әле. Гаилә белән килгән тамашачылар ничек күңел ачачак менә бу бәйрәмдә? Мәсәлән, мәктәпкәчә яшьтәге бала белән килгәннәр, мәктәп яшендәге бала белән, үсмер бала белән килүчеләр. Монда инде аерырга кирәктер, мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм үсмер балалар. Безнең мәйданнар, чаралар уздыра торган мәйданнар урамда да һәм эштә дә, бина эчендә дә булуын истә тотып, һәм һава торышы нинди булыр, аның ансы да бик мөһим бит инде балалар белән килгән, бигрәк тә мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән килгән тамашачыларга. Безнең мәсәлән музей эчендә бик матур балалар үзәге эшли. Анда Тукайның персонажлары Шүрәле, Кәҗә, Бәрән һәм башка Суанас һәм башка геройлары яши. Нәни балалар белән килеп, менә шул залдарда уйнарга мөмкин. Анда алар өчен махсус мастер-класслар оештырыла. Һәм шулай ук инде Тукай әсәрләре буенча ясалган мультфильмнар карау мөмкинлекләре бар. Һәм әлбәттә инде аларга кызыклы махсус аерым экскурсиялар уздырыла. Шуннан соң алар урамга чыгып, яисә музей эченә кергән чиннан да үзләренең тунсалар музей эченә керәләр. Һава торышы матур булса, һава суларга теләсә, урамга чыгалар, анда үзләре сайлый әлбәттә. Урамдагы мастер-классларда катнаша алалар. Юнус мәйданындагы мастер-классларда алар самолет ясарга мөмкин. Мәсәлән, Тукай урамында безнең кызыклы техника музее бар. Аларда әлбәттә безнең чараларда катнашалар. Сез монда күргәнсез, безнең чараларда катнашучылар Тукай урамындагы оешмаларны һәм безнең якын тирәдәге оешмаларны үз эченә ала. Аларның һәрберсе дә төрле яшьтәге балаларга, төрле яшьтәге тамашачыларга үзләренең программасын тәкъдим итә.
Рәхмәт, безнең кунакларыбыз Фәни Җиһанша һәм Фердинанд Сәләхов. Алар аңлавымча шушы программада катнашалар һәм менә Камал театры нинди программа әзерли тамашачыларга һәм филармония нинди программа әзерли. Сезнең ролегез нинди бу бәйрәмдә? Фәнис әфәнде сездән башлый. Камал театрының программасына килгәндә, инде без Тукай музее һәм префектура белән күптәннән тыгыз элемтәдә төрле чараларда актив катнашучы буларак торабыз. Гомумән Тукайның Камал театрының аның турыдан-туры йогынтысы булганга күрә, әлеге чарадан да без читтә кала алмадык. Сәйяр труппасының аерылгысыз дусты, андагы артистлар белән бергә эшләгән. Әле менә күптән түгел генә Тукай музеен ачканда да без шушы экспозициядә катнашу бәхетенә ирештек һәм менә шушы экспозициядә әйтеп бетерә алмаган фикерләрне, сөйләп бетерә алмаган шигырьләрне без менә әлеге чарага алып чыктык. Биредә Россиянең халык артистлары, дәүләт премиялары лауреатлары Илдус Әхмәтҗанов, Хәлим Җәлалов, яшь артистлардан Ришат Әхмәдуллин, Алмаз Сабирҗанов, Илнур Закиров һәм мин Фәнис Җиһанша катнашабыз. Инде үзегез дә белгәнегезчә, Илдус Әхмәтҗанов инде ул безнең Тукайның дип күз алдына китерәбез. Бренд буларак та инде, чөнки аңа үзебез дә күбрәк ниндидер сорау булганга, шигырьләр буенча аңлашылмаучанлык булганда аңа мөрәҗәгать итәбез. Һәм ул иң зур белгеч буларак, шигырь сөйләү остасы белгече буларак, менә шушы официаль өлешендә Тукай образында башлап җибәрәчәк. Камал театрының чыгышы борынгы татар халык киләре белән бергә үрелеп барачак. Аны скрипкада Динә Закирова башкарачак һәм безнең шигырьләр дә әлеге музыкаль композиция белән озатылачак. Рәхмәт, Фердинанд әфәнде. Филармонияның программасы белән дә танышыйк. Ага, басасына. Хәерле көн. Нишләп булар бигәс? Бу татар журналистлары. Мин аңладым, татар бездә шулар гына гыялар. Бик әз бит булар. Мин уйлаган мине тулызалдыр дип. Онлайннан карыйлар безнең журналистлар, чөнки без хәзер онлайн эфирдә. Я мин беләм, нигә хәзер журналистлар бик күп мөрәҗәгать итәләр безгә. Телефоннан гына җибәрегез әле. Дип. Үзегез турында сөйләгез әле телефоннан гына. Ярый, булганнар килгәннәр өчен рәхмәт. Менә бу Тукай урамы көне узуга әлбәттә мин рәхмәтле аны оештыручыларга, аны ул идеяны башына килеп шушы эшкә алынучыларга. Чөнки хәзер без Тукай иҗатына, Тукай шәхсенә бик ябышып яшәргә тиешбез. Чөнки үзегез беләсез. Хәзер шундый буын үсеп килә. Тукай кем дип сорасагыз, урам дип әйтмәячәк, улица дип әйтәчәк. Тукайның шәхслегендә. Чөнки татар теле, татар мәктәпләре бетеп бара. Авылларда да русча сөйләшәбез. Шуңа күрә шушы бу бәйрәмгә Тукай урамына без филармониядән бу бакчада бу бәйрәмдә велосипедта әлбәттә йөрерләр, чабырлар. Тукай иҗатына гашыйк булган, Тукай иҗатын белгән, Тукайның бөеклеген аңлаган тамашачы бу бакчада булыр микән, юк микән? Әмма ләкин өлкән буын татар мәктәпләрендә укыган, Тукайның шәхсен аңлаган, аның татар мәдәниятендә, мен татар тарихында булган, тоткан урынын аңлаган тамашачы бар. Шуңа күрә филармониядән Илһамият иҗат төркеменең иң популяр артистлары, өлкән буын артистлар киләчәк. Монда безнең Эмиль ага Җәләлетдинов, аңа инде 86 яшь. Аның үзенең озак иҗат юлында 60 елга якын иҗат юлы бар аның. 26 программа чыгарган. Шул 6 программасы аның Тукайга багышланган. Ул Кисекбаш, Кылгалиләр Тукай иҗатларын яттан сөйли. Һәм шуны пропагандалаган. Менә аның тамашачылары әле күп булмаса да алар бардыр, алар килерләр дип уйлыйм. Монда безнең Хәмдүнә Тимергалиев булачак, Римма Ибраһимова булачак. Кемнәр Тукай иҗатына үзләренең иҗат юлында мөрәҗәгать иткәннәр, Тукайның иҗатын пропагандалаганнар музыка аша. Алар бу бакчада булачаклар һәм без бу Илһамият иҗат төркеме 2014 елдан эшләп килә. Ул безнең филармонияның директоры Кадим Назирович Нуруллинның идеясе белән шушы өлкән буын җырчыларны, өлкән буын сәнгатькәрләрнең рухларын канатландырып тору, матди ярдәм йөзеннән оештырылган иде, ул эшләп килә. Безнең президентыбыз Артем Нургалиевич аны бик
хуплап, матди ярдәмен күрсәтеп, Минтимер Шәрипов шулай ук матди ярдәмен күрсәтеп, менә 14 елдан бeri без яшәп киләбез. Россиянең бөтен шәһәрләрендә, Татарстанның бөтен шәһәр авылларында без эшләп чыктык. Бер елда гына да без 100дән артык концерт быел күрсәттек шушы Илһам иҗат төркеме белән. Һәм шунда безнең өлкән буын тамашачыларыбыз. Әлбәттә инде алар һәрберсе өлкән буын сәнгатькәрләребез эшләп килә. Алар барысы да Тукай иҗатыннан бу бакчага кертмичә яши алмый торган артистлар. Алар барысы да Тукайның шигырьләренә иҗат ителгән җырлар, аның шигъриятенә бик күпләрсе Тукайга багышланган программалар эшләгән бар. Мин үзем дә эшләгәнем бар. Рима Ибраһимова Тукайга эшләгәне бар, программалар, махсус программалар без чыгара идек элек. Хәзер бундай лекторийный отделда гына, лектория бүлегендә генә эшләнә торгандыр. Эстрада безнең юк, филармониядә эстрада бүлеге. Шуңа күрә менә бу көн без музыкаль бит булып керәчәк, музыкальный страница булып керәчәкбез бу көнгә. Һәм әлбәттә инде тамашачыларга ул шар дип уйлыйм. Чөнки без узган елда филармония бакчасында зур концерт 4 көн буена без авыру балаларга матди ярдәм йөзеннән эшләгән идек бу концертларны. Һәм безнең бакчаларыбыз тулы булган иде. Тукай урамы көнендә дә бу бакчалар тулы бар дип уйлыйм. Мин моңа ышанам, өмет итәм инде. Чөнки әйткәнемчә без Тукай шигъриятеннән, Тукай иҗатыннан, Тукай исеменнән башка яшәргә тиеш түгелбез. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Әйе, мөмкин. Микрофонга ярыймы? Төхвәтова Гүзәл Фәрдин кызына минем сорауым. Сез менә әйттегез, Юнус мәйданында ачык микрофон булачак. Ул кемнәр өчен булачак һәм анда кемнәр нинди чыгышлар ясар дип көтелә? Ул килгән кунакларга булачакмы? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Безнең ачык микрофон 2 өлештән торачак. Аның беренче өлешендә Татарстан Республикасының Язучылар берлеге тарафыннан оештырылган өлеше. Анда безнең күренекле шагыйрьләребез чыгыш ясаячак. Үзләре Тукай шигырьләрен укый, үзләренең Тукайга, татар теленә, туган телгә һәм шулай ук инде Казанга иске татар бистәсенә багышлап язылган шигырьләрен тамашачыларга җиткерәчәк. Икенче өлеше әлеге чараларда катнашырга теләгән Тукай урамы көненә килгән тамашачылар үзләре теләгән шигырьләрне укып, үзара бүлешергә мөмкин алар белән. Әлбәттә, без үзебез дә ярдәм итәчәкбез. Күбрәк Габдулла Тукай шигырьләрен укуын сорарбыз тамашачылардан. Чөнки бу Тукай урамы бәйрәме иске татар бистәсенең иң тарихи урамының берсе. Тукай урамы, менә рәхмәт әйтәсем килә минем иске татар бистәсе префектурасына, иске шәһәр префектурасына Марат Закиров сезгә бик зур рәхмәт. Шушы идеяны күтәреп алып, шундай зур чара оештырырга катнашуыгыз өчен һәм алгы сафларда булуыгыз өчен дип әйтәсем килә инде. Чөнки бик күп көч куелды әлеге чараны уздырырга. Алла бирсә, барысы да яхшы булыр, тамашачыларга ошар дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Әйе, мөмкин тагын сорау. Һәм менә бу бит инде беренче тапкыр үткәрелә. Һәм бу чараны традиция ясау мөмкинлеге бармы? Алдагы елларда да ел сайын шундый чара үткәрә. Алла бирсә, алдагы елларда булыр дип өметләнәбез. Һәм менә беренче оештыру җыелышында инде анда Татарстан Республикасы Милли музей генераль директоры Гөлчәк Рәмзан Нәҗипова, аңа бик зур рәхмәт, Марат Закиров Усманов һәм без беренче тапкыр ясыйбыз һәм алга таба да ел сайын шушы бәйрәм белән язны каршыларбыз, тамашачыларны шатландырабыз дип уйлыйбыз. Монда инде без әлбәттә Казан кешеләрен дә һәм шулай ук Казанга килгән бик күп кунакларны да көтәбез. Чөнки иске татар бистәсендә хәзер автобуслар белән дә туристлар күп киләләр. Һәм аерым гаиләләр белән дә килгән кешеләр бик күп. Һәм менә алар шулай кызыксындырып, бина төзекләндерелгәннән соң бит инде үзенә җәлеп итеп тора Юнус мәйданында булып тамашачыларны читтән килгән туристларның керүе, алар үзе дә шатлык һәм менә әлеге чараларда да алар катнашыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз. Сөембикә журналы. Гүзәл Фәрдиновна сезгә сорау. Менә музей ачылды, без ул музейда гаиләбез белән булдык. Бик шәп музей, ләкин бер
зур минус, анда язулар югайма, аңлатма язулар, без теге нәрсә беләбез, үзебез балаларга сөйләдек тә, без белмәгән бик күп әйберләр бар бит әле. Менә ул язулар барлыкка киләчәкме, менә шушы көнгә. Анасын префектура башлыгына да сораубыз, без менә иске татар бистәсен бик яратабыз. Бик күп иске биналар, ләкин анда аңлатма, илмә такталар юк. Менә ул бина нәрсә булган, нәрсә эшләгән, анда кем яшәгән, менә алар кайчанда берсә бер куелачакмы, чөнки бөтен кешедә экскурсовод белән йөргән бөтен кешенә мөмкинлеге юк. Я экскурсовод урынында булмый, менә шундый илмә такталар куелып бетәчәкме иске татар бистәсенә. Рәхмәт. Кызыклы сорау, рәхмәт сезгә бик зур. Без инде сезне шатландырасыбыз килә. Төзекләндерү эшләреннән соң без инде эшебез бетте дип туктап калмыйбыз, әлбәттә. Экспозицияне, шул исәптән даими экспозицияне баетып, яңадан яңа мәгълүматлар истибез, техник чаралар истибез. Һәм шул исәптән инде без язулар да истәдек, аңлатма язулары да. Безнең бүгенге көндә музейга килгән тамашачылар һәрбер экспонат турында таныша алалар. Һәм шул ук вакытта бездә яшьләрне кызыксындырган юллар да бар. Алар күбесе этикетканы укыйсы килми. Алар өчен безнең аудиоэкскурсиялар әзер. Татар, рус һәм инглиз телләрендә алар аудиоэкскурсия тыңлый алалар. Тагын бер төр музей белән таныштыру чарасы безнең махсус яңа хезмәткәребез бар. Мен инде хезмәткәребез дип аны куштыңлаклар өчен алып әйтәм. Ул робот, ул теләсә кайсы вакытта теләгән кешеләргә рус, татар һәм инглиз телендә безнең экспозиция белән таныша алалар. Татарча үткәрә һәм татарча бик күп сыйлар танышуын. Һәм шулай ук инде безнең интернетта да экспонатлар турында мәгълүматлар урнаштырылган. Без инде алар турында кайда нинди техник чараларда катнашабыз, үзебезнең социаль челләрләрдә дә, сайтта да язып мәгълүматны бирә барабыз. Гомумән тамашачылар килсен, бездә бик күп кызыклы экспонатлар, һәрбер экспонатның тарихы үзе менә мавыктыргыч, алар эшенә, алар дөньясына кирип китсәң, бер дә чыгасы килми, рәхәтләнеп менә көннәр буе утырган шундый гаиләләр бар. Бигрәк тә инде ял көннәрендә киләләр. Без инде менә Тукай үзәге, безнең залы бар бит инде, Тукай үзәге залы, анда бик күп китаплар тупланган. Тукайның төрле елларда, төрле телләрдә нәшр ителгән китаплары да урнаштырылган. Әлеге залны төзелгәндә әзрәк шикләнә идек. Кеше килеп укыр микән анда дип, чөнки китапханәләр бар. Киләләр, рәхәтләнеп, шунда китапларны алып укып утыралар. Яшьләр дә килә, кызлар, егетләр бергәләшеп тә киләләр. Балалар белән килеп, балалар китабы укыган гаиләләр дә бар. Менә гаиләләр инде гадәттә якшәмбе көннәрендә күбрәк киләләр. Без алар өчен махсус программалар да әзерләдек. Рәхмәт, сау булыгыз. Рәхмәт. Кайсы биналар турында сүз барадыр, инде моны һәр искә төшереп утырам. Чөнки төзекләндерү эшләре бетергәч, һәрбер бина буенча андый мәгълүмат теге требованиялар буенча һәрбер бинада эленеп тора. Шуңа күрә кайсы бина турында сүз барса, безгә шундый мәгълүмат бирсәгез, без әлбәттә аны эшләп бетерәчәкбез. Абулай, моны әйтәм бит, безнең анда Казаков, Кушаев йорты, тарихи йортлар, Мәрҗәни йорты, аннары Мәрҗәни мәчете, Апанай мәчетендә барысында мәгълүмат бар. Кайсы? Да, йортлар, кирпич Мен әйтәм бит, беренче йортлар Каимны Сирия урамында инде Казаков һәм Кушаев йортлары. Аларда бөтенесендә мәгълүмат бар. Моны әйтәм бит, моны чөнки кемдә мин анда булачак инде, карап йөрим. И ул төзекләндерү эшләре бетергәндә, тагын кабат әйтәм инде. Юк, бу Ушаков йорты дигән бәлки мәгълүмат бардыр, ләкин менә Ушаковның кем икәнлеге язылган. Аңлашылды. Тәгаенләп. Аңлашылды. Ярар, бик зур рәхмәт сорау өчен. Шуңа күрә бу эшне алып барачакбыз, әлбәттә. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Әйе, ТНТ телеканалы. Минем дата белән бәйле соравым бар. Ни өчен 18 майны сайладыгыз микән? Чөнки Тукай айы дип без инде апрель аен бәйлибез, ягъни булар ни түгелме, я сез җитешмәдегезме апрель аенда үткәрүгә? Шундыйрак ни килә да. Ни өчен 18 май дип? Монда минем айрасым килә. Бу Тукай көне генә түгел, бу Тукай урамы бәйрәме. Монда без үзәктә әлбәттә Габдулла Тукай шәхсен алга планга чыгарсак та,
Анда безнең тарихи йортларыбыз, тарихи урамыбыз тарихына игътибар биреләчәк. Һәм шу чаралар да нәкъ менә шуңа багышланган. Сез күрәсездер инде программадан, аларның кайсы берсендә Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты ачыла, кайсы берсендә инде без нәкъ менә Тукай урамы һәм иске бистә тарихы турында сөйлибез. Апрель айында безнең гомумән чаралар Габдулла Тукай шәхсенә һәм Габдулла Тукай шәхсе белән чикләнмичә аның замандашларына багышланган чаралар күбрәк уздырылды. Менә бу датаны сайлау 18 май ул безнең инде музейлар көне. Без аны шул уңайдан да әлеге көнгә билгеләдек. Чөнки Габдулла Тукай урамында урнашкан иң матур биналарның берсе ул әлбәттә Габдулла Тукай музее, хәзерге вакытта булган Шамил йорты. Шамил йорты тарихы да бик кызыклы. Менә ул тарихны сөйләгәндә хәтта кайсы бер күрсәткечләр дә басылып чыккан күрсәткечләрдә дә хаталар бар. Менә без шул хаталар да безнең тамашачыларга китмәсен дип, алар турында инде тирәнрәк мәгълүмат бирергә телибез. Чөнки архив документлары белән берничек тә бәхәсләшеп булмый. Алар тарихи дөреслекне раслый. Яхшы, һәм ничәгә кадәр примерно шамасы белән әйткәндә булачак әлеге ниләр, чаралар? Чаралар безнең 12-дә башланып китә. Сәгать 1-дә безнең инде төп рәсми ачылышы һәм чаралар сәгать 5-кә кадәр дәвам итәчәк. Ләкин Габдулла Тукай әдәби музее кичкә кадәр эшли, музейлар тында булгач, өлгермәгән менә шу концерт программаларына, шигырь укуларга, квестларга өлгермәгән тамашачылар кич белән дә музейга килеп, экспозиция белән таныша алачаклар. Ни өчен сорадым, Рамазан айы бара, анда ниләрне карамадыгыз? Авыз ачу, ифтар, югыймы? Ифтар. Бетәш, менә шуңа сорадым да инде, ничәгә кадәр булачак? Менә без мәчетләрдә дип ифтарлар мәчеттә була инде, без ул турыда да уйлаган идек. Ләкин безнең менә теләгән кешегә авыз ачу вакытында алар музейда булсалар, чәй эчәргә мөмкин. Әлбәттә, анда кайнар ризыклар бер нәрсә дә булмый. Ләкин чәй эчү тәкъдим ителә. Беренче кушып кына җибәрәм, кушылып. Беренче чара булганга, соңгы клиентка кадәр булачак, соңгы кунакка кадәр булачак. Рәхмәт. Рәхмәт, Татар информның сорауы бар иде. Ойгөл. Менә музейда булачак бит дастарханәдә шөгыльләнү. Һәм ул шөгыльләнү татар милли һөнәрчелегенә багышланган буламы? Әллә инде анда заманча нидә булса, хәзерге менә балаларның кызыксынган заманча әйбер ясауда булачакмы? Күбрәк тарихи моментларга игътибар итәбез бу көндә. Башка вакытта безнең инде заманча мастер-классларда, дастарханәләрдә бар һәм айрым шөгыльләнү чаралары да бар. Рәхмәт, Татарстан журналы. Хәерле көннәр, Татарстан журналы. Менә минем сорауым шундай, әле беренче генә тапкыр уза бит инде бу чара. Мәгълүмат тараттыгызмы халык арасында? Беләме халык бу чараның буласын? Ничектер WhatsApp-лар ашамы, интернет ашамы? WhatsApp инде миңа калса җайлырак, бөтен кешенең телефонында бар. Ничек эшләдегез? Кайсыгыздан башлады? Без инде эшче мәгълүмат таратуына берничә юлын гадәттәгечә алып барабыз, ләкин бу юл әлбәттә киңрәк таратылды. Барып җиткәнме, юкмы инде без өметләнәбез. Кызыксынган кешеләргә барып җиткәндер дип. WhatsApp, социаль челтәрләр, официаль менә рәсми сайтыбыз. Ул инде филармония тарафыннан да, безнең тарафтан да иске татар бистәсе, Аяскар Камал театры, гомумән кайсы оешма катнаша, һәр тарафтан да менә шундый мәгълүматлар җиткерелде. Марат Закирович, Мин деловой понедельникта, дүшәмбе көнне мәгълүматны җиткездем. Барысына да аннары без префектура аркылы инде афишалар ясадык. Шуңа күрә безнең иске татар бистәсендә һәм Вахитов районында афишалар таратылды. Һәм кабат әйтәм инде, үзебезнең сайтлар аркылы бу барча мәгълүматны җиткездек. Менә бу бүгенге очрашу да шул мәгълүмат белән уртаклашу, тамашачыларга җиткерү максатына оештырылган чараларның берсе буларак тәкъдим ителә. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз. Сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, уңышлар телибез чараларыгызда. Барыгызга да хәерле эш көннәре. Сездә килегез, яңа хәбәрләр язырсыз. Рәхим итегез, барыгызны да чакырабыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә бик зур.